Мөхтәрәм тамашачылар, ТМТV сәхнәсендә Ленар Яшин. Sapsarı şeşler, cidir tüste күзләр. Мин карарга ялдым, ләкин беләм алар güzel ул иреннәр. Синең елмаюың, әйт әле Ходаем, нигә миңа аны юлладың? Ям-яшел балым, һәм барыбыз икәү, җиңел генә атлап, һәм дә нидер сөйләү. Минем күзләр синдә, йөрәгем дөп-дөп тибә. Түз Ленар, бары гашык була күрмә. Кирәкме сиңа, барып бер-берни булмас, син харалдаланма. Сүндереп башны, мин очтым күккә, ышанып сиңа, урын биреп йөрәктә. Кая мәхәббәт, кайсына гашык булма, барысы да бары якын дустыңа уршакта булышыр, ташлап китмәс, ярдәм кулын сузыр. Бүтән булмыйм гашык, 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 бүтән булмыйм гашык. Хамзы бир тәмәке, юк берекене, мин үзем болай тартмыйм, бир әле тагы берне. Чыгарып төтенне, уйлыймын синең хакта, нигә болай булды соң бу ачудан тактага? Авырсын кулым, әрнесен йөрәгем, ә син нишлисең микән, мөгаен көләсең? Уйнап кистәр белән, уйламыйча берни, син әйттең ялгыш булган, мин сине сөймим. Ачып ишекләрне, үзеңә җәлеп иттең, көне-төне SMS, фотолар җибәрдең. Сүндереп башны, мин очтым күккә, ышанып сиңа, урын биреп йөрәктә. Кая мәхәббәт, кайсына гашык булма, барысы да бары якын дустыңа уршакта булышыр, ташлап китмәс, ярдәм кулын сузыр. Бүтән булмыйм гашык, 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 булмыйм гашык, бүтән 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 булмыйм гашык. Ленар Яшин. Ленар Яшин. Татар эстрадасында хәзер ике юк. Берсе Салаватта, берсе Ленарда. Ландыш беләсеңме, Ленар ул үзе бик иҗади егет. Ул үзе җырлар яза, үзе шул җырларга аранжировкалар ясый, һәм шул җырларны үзе үк җырлап бирә. Беләсеңме, күптән түгел генә ул Пупсигым дип аталган җыр язган. Кем? Пупсигым? Әйе, әлбәттә, Пупсигым менә сүзләре. Яратам дисен, сагынам дисен. Минем бәләкәчем, Пупсигым минем. Әгәр яратмасаң, әгәр алдаласан, ишекләр ябык бетте, һәм дә җырым тәмам. Ленардың бу җырын Раяз Фасыйховка җырлатырга кирәк. Ничек уйлыйсың? Моңланып сузып Пупсигым дип җырласа? Ландыш, һәр артистның үз юлы, үз стиле һәм үз репертуары. Ә без ТМТV премиясын татарча попса Ансу белән дәвам итәбез. Каршы алыгыз, дуслар. Шандый куйладым, серле күзләрен карап тумадым. Меннәр арасына
seni sayladım Aşıqanman ahre Көресің сен тек мені түгел екенсің Вақытлы шағынан аз бөлек еткенсің Еске түші бірге болған вақытлар Ең көңілі, ең бақытлы минутлар Әйленіп қайтмаслар енді ол шақлар Сірлерін ұшырып жіберем Бірге болмағаны яқшы білем Тек қамында өзімсің деп өзгелендім Көңілімде қалды тирен ізлерің Жаным деп айтқан назы сөзлерің Сағынам хаманда зәңгер көзлерің Бір болмаса барып юлыбыз Айырылса да қолардан қолыбыз Сақланыр мәңгіге сүйу жырыбыз Мен бит сені язбашым деп ойладым Сірлі көздеріңе қарап тұнадым Бір болмаса барып юлыбыз Айырылса да қолардан қолыбыз Сақланыр мәңгіге сүйу жырыбыз Ансу! Рахмет Ансу! Бүгін майданың қанды. Ансу білесің, міне сен ашуынды бір кеңеш айтасың келе, әгер де тағында популярдлашып кетесің келе екен, демек клипіңні аласың да топ клип тапшырынап келесің, все, вышт, сен йылдыз. Окей? Болар инде, болар. Ансу, Рахмет. собал, болар Пока. инде, топ клип. Таныласын келсе, ғымән мен мұна айтам барысына да келерге керек тәмлі крәш тапшыруына. Бары тек берем тапшырудағына. Жыршыларыны жырлатасың, биографияларын сөйлетесің. Ашарға пішірі білелер ме, yok mu барысында ашықлысың. Тәмлі крәш тапшыруы ТМТ телеканалда ең рейтингті тапшыруы. Бұл Болат Бәйрәмов версиясы бойынша, енді әлбәтті аңлағансызdır. Нишләп менің версия бойынша ғына? Мәселен, Лейсан Гимаева да шылай ойлай. Алайса сен хақлы, Болат хақлы. Әйт әлі меңа, бір сұрауға жауап. Жыршылар арасында ең ұста пішіруші кім ол? Лейсан Гимаева енді, әлбәтті. Тоқталы, сен Башқа вариантлар жоқ. Сен тағын бір сұрауға жауап бер, сен Лейсан Гимаевадан башқа бүтән жыршылар білесің ме, жоқ ма? Вообще, бұл дүнияда бик көп жыршылар бар. Шуны айтасым келе, Лейсанның ең тәмлі пішірген ризығын айталы меңа. Ул бұршақлы рассольник. Бұршақлы рассольник не біле, бұршақлы рассольник. Тоқталы, мен бұршақлы ашының нәрсе екенін білем, һәм рассольникның айырым нәрсе екенін білем. Міне бұршақлы рассольник нешік бұла ол? Бұршақлы рассольник білесің, бұл кәстрюль жетмегенде бірлеше тұрған аш бұла шундый менә. Әйтәм едіңіз, сіздің тәмлі краш тапшыруда бүтін әйбірді бұлғанған, бүтін әйбірді бұталы біткен, шуан күрә yok мұнда.
Өмет юк дейсеңме? Өмет юк, топ клиптен бітірсін. TMTV-да бір нәрсері бұдалшы бола алмай барда түгел, барда уақытында, барда қызықлы. Бүгінгі премияның номиналары да көптен белгіленген, ал лауреатларының исемдерін біз әкірін әйте Сөзді барырбыз. ұзаққа сузмыйша, ең яқшы альбом хужасын атый қазіргі минутларда. Ең яқшы альбом номинациясы Ирке Ақ Сусадым. Илсия Бадреддинова әкиятте қонақта. Гүзел Ахметова әлі дә син бар. Ең яқшы альбом номинациясында жеңу яулаған жыршының исемен атап. Аңа TMTV премиясын тапшырыр үшін сәхнәгә Мисс Татарстан агентлыгы директоры Сахарова Изольда Генри қызын дәшәбез. Рәхим итегез, микрофон сезнеке. Херли Киш. Добрый вечер, дорогие друзья. Поздравляю вас с праздником. Поздравляю всех номинантов и победителей. Желаю творческих успехов и все новых и новых побед. А в номинации «Лучший альбом» побеждает Ирке. Ирке, алкышлар, Ирке рәхимет. Бик матур күлмәкләрең, матур прическа, матур туфли. Һәм әлбәттә, матур номинация һәм җиңүче Ирке. Булат, шуны искәчереп битәсем килә, Ләйсән Гимаева биредә. Шуңа күрә бик матур дип тормасаң да була. Кайда? Сәхнә артында. Ирке, без сине чын күңелдән котлыйбыз, тәбриклибез. Ул да бит безнең командада шоу-биз тапшыруын алып баручы. Изольда Генриевна, останьтесь, пожалуйста. Бик ярак китмәгез, зинһар өчен. Дәвам итәбез. Так, айратлар башкарчылар арасында иң яхшы альбом кемнеке булыр икән? Хәзер без шулай берничә мизгелдән белербез. Игътибар экраннарга. Ең яқшы альбом номинациясы Илдар Әхмәтов «Сиңа илтмәгән юл». Фирдус Тимаев «Гомер үтә». Илназ Бах «Узган гомер узар инде». Итак, Ильдар Ахметов. Ой, Илдар Ахметов! Тукай районы жігіті, заманында аның популярлық, тарихы, ғумен, әлігі сәхнәдә башланғаны, ялғышмасам, 2006 елда Йылдызлар фабрикасы татар жырында. Илдар, шын күңелдән құтлыйбыз. Син бұл премияға лайық. Молодец, Илдар. Илдар шулай каушаганда кеше хатыннарын үбәтергән гадәте бар аның. Шуңа күрә бик каушатмай, әме. TMTV премияларын тапшыру тантанасын дәвам итәбез сәхнәдә Илназ Гарипов. Бір минутқа тоқтаптан ал әлі. Düşіп қалда тұрмыш арбасынан. Яқты хатирәләр барлар вақыт. Мәшәқәтлі күннәр арасынан. Бір минутқа барын ұныт әлі. Искә төшер без мәңгегә түгел. Ниләр дип җавап бирер икән? Фанилектә исәрләнгән күңел. Әй җавапбыз, вакыт җитмиме?
минутка сабыр итеп кара. Гүл җирдә акланулар гына берни тормас. Китеп барсак рухи яралы хәлдә. Бер минутка туктап тын ал әле. Искә төшер без мәңгегә түгел. Ниләр дип җавап бирер икән? Фанилектә исәрләнгән күңел. Әй җавапбыз, вакыт җитмимеш. Тормыш дигән ватан уяда. Бер минутта вакыт таба алмыйбыз шул. Үзе бер минутлык дөньяда. Бер минутла дөньяда. Ильназ Гарипов. Ишетәсеңме? Браво, афарин дип кычкыралар. Без рәхмәт. Барысы да сиңа, Ильназ Гарипов. Демәк, Илназның туганнары залда. Мында да бар. Афарин. Ильназ ТМТV телеканалында еш күренә торган җыштарның берсе, хәтерләсәгез, ул баштарак әле шоу-без тапшыруында алып бара иде. Булат, әйдәге менә шоу-безне пока кырыйга куеп торыйк, чөнки безнең хәзерге минутларда җырла оки вакыты килеп җитте. Һәм әйдәгез бергәләп телекраннарга карыйк, Фирдус Тимаевка. Телекраннарда. Казан сәле! Кәйфләр нисе? Моңарча әйттем, мин әйтәм, кыздырып, минем өлештән җырлау тапшыруыннан башлап җибәргәле дип. Чөнки җырлауки ул караоке. Җырламаганнар да рәхәтләнеп җырлап, үзләренең җырларын көйләп, кәйфләрен күтәреп торыр. Әйдәгез, хәзер тиз генә җырлауки минутын уздырып алгыла. Хәзер мин сезгә эшки уйнатам, сез шуны танып нақаду җырларга тиеш. Әзерме? Маэстро, музыка! Кулыгызны күтәрегез, нинди җыр? Кулыгызны күтәрегез! Ишетми? Киттек и күбәләк гөлләргә конса. Конса гөлләр тибрәләм икән. Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрә. Җырлап җибәргән икән. Рәхмәт, күшәбабыз. Маэстро, икенче кине киттек. Кулыгызны күтәрегез, кем белде бу җырны? Кулыгызны күтәрегез. Беләсезме? Сандугачлар ияләшкән. Сагынулар бергәләп. Эх, далла. Нигә яна икән минем тагын бер кат. Эх, нигә
Кушабабыз! Ай, рахмет. Маэстро, үшінші кейіні. Білдірер мекен, yok мекен? Киттік и... Алма ağaçları Sayrı